Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләребез. Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы. Атна дәвамында сезнең белән мин Инсаф Абдулла булырмын. Бүген безнең чыгарылышта Казанда төбәк тарихын өйрәнүчеләр конференциясе узды. Һәм менә биредә халкыбызның язмышын тоемлап эш итүчеләр. Мин шулай дип әйтер идем. Сызран шәһәре мәчете имамы Илгизәр хәзрәт Сәгъдиев. Иң әүвәл үзең шәхси үрнәк булырга кирәк. Балаларга шәхси үрнәк. Аларга үзләренә бер ихтыяр биреп, алар үзләрендә вөҗдан тәрбияләргә. Гомерен татар милли мәдәниятен саклауга багышлаган Кадрия Исхакова. Алда мероприятие булса инде берәр мәдәни чара. Мин аны башымнан әллә ничә тапкыр үткәреп чыгам. Йоклап китеп булмый, уйлыйсың. Аннары концерт шул мәдәни чара үткәч, ничек үтте икән дип уйлыйсың инде, кайда минем ялгыш булды икән, ничек икән дип инде. Свердловский шәһәрендә татар ашлары көне. Минем теләк бөтен Урал кешеләргә, кая сез тормасагыз да, безнең халык ашларны онытмагыз, тәне иттереп пешерегез и ашагыз. Бөтен дөнья татар конгрессы агымдагы елны шәхесләр елы дип игълан итте. Инде байтак гамәлләр нәкъ менә шуны күздә тотып эшләнде дә. Төрле өлкәләрдән, шулай ук Татарстан Республикасыннан җыелган төбәк тарихын өйрәнүчеләр катнашында узган конференция әлеге теманы күздә тотты. Анда яңгыраган фикерләр һәм яңа китаплар белән Ләйсәнә Садретдинова танышып кайтты. Гади бер көнне Казан урамнарыннан атлаганда да халкыбыз язмышы турында уйланып баручы кешеләр бар микән? Бар билгеле. Алар безнең шәхесләребез. Чөнки аларның һәр вакыт әйтер төпле фикерләре бар. Нәкъ менә төрле җирдә, төрле халәттә уйланудан туган фикерләр. Уйлар утырып кына уйланмый. Иң мөһиме фикерләрне җиткерү урыны кирәк. Бүген ул Бөтендөнья татар конгрессы бинасы. Һәм менә биредә халкыбызның язмышын тоемлап эш итүчеләр. Мин шулай дип әйтер идем. Шуңа менә әлеге түгәрәк өстәлне формаль рәвештә түгел, ә гамәле әңгәмә форматында оештырсак, бик дөрес булыр иде. Монда татар халкының затлы ул кызлары җыелып, данлыклы татар шәхесләренең тормыш юлын, эшчәнлеген, иҗатын, батырлыгын, илебез һәм халкыбызның рухи мәдәни тормышына керткән өлешен өйрәнү, аларны мәңгеләштерү мирасын саклау дип аталган түгәрәк өстәл конференциядә очрашты. Фикерләрен җиткерде. Милләте язмышында, шушындый тормышта билгеле бер тирән эз калдырган, я булмаса билгеле бер өлеш керткән кешеләрне шәхес дип атарга шундый урынлы. Һәм мин монда менә без татар линиясе буенча, һәм шуңа күрә хәзер монда татарга мөнәсәбәттә карыйбыз. Һәм аларның иң әүвәл теге шушы үз халкына, үзенең милләтенә, аның теленә, мәдәниятенә нинди өлеш керткән. Бу җыеннар һәрбер төбәкче, тарихчы сөйләгәннәр, ул безгә ниндер юнәлеш бирә. Безнең конференцияне, түгәрәк өстәлне онлайн, офлайн бара. Монда карагыз, моны мин игътибар иттем, монда Нижний Новгородтан. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр оешмасы җитәкчесе Альберт Борханов исә конференцияне алып барды. Катнашучылар һәм көн тәртибе белән таныштырды. Безнең милләт 30 ел дәверендә төрле шәхесләргә багышланган укулар оештырып килде. Алар бүген 30-дан артык. Менә быел бу клубларны шәхесләргә багышланган чтениеларны менә бер дисбегә шушылай итеп тезә алсак барсында һәм аларны бер заман шушында җитәкчеләрен җыеп зур бер конференция уза алсак, бу татарның тагы бер зур бер адымы булыр иде. Чөнки бу конференцияләрдә төбәк тарихын гына түгел, ә бөтен яшәешнең татарның елына бер мәртәбә анализ ясала. Олы федеральный гына түгел, Россия күләмендә генә түгел, бөтен дөнья күләмендәге поворот корням дигән трендның эчендә йөзеп барабыз. Йөзеп бармыйбыз, без авангардта барабыз. Әлеге киңәшмәнең үзәгендә менә бу китапларны тәкъдим итү мизгеле дисәк дөрес булыр. Быел Бөтендөнья татар конгрессы 2024 елны шәхесләр елы дип игълан итте. Һәм инде менә әлеге китап чынлап та безнең татар халкының шәхесләренә багышланган. Бу инде артык яңа китап түгел, 2 ел алдан чыккан. Ну, конгресста презентация юк. Бу китап татар галимнәре урысча язылган, татарский ученый. Бу китапта җыелган 121 кеше, галимнәр, 19-нчы, 20-нче 21 гасырның галимнәре. Ә Александр Маловның китабына аерым тукталасым килә. Бөек Ватан сугышы ветераны, гади солдат булып хезмәт иткән һәм инде аннан соң махсус хәбәрче булып эшләгән шәхсебез 16 китап иҗат иткән. Әлеге китап менә Татарстан районнарында эшләгән нефтьчеләр турында. Китапның тышы не соответствует содержанию, потому что монда күрсәтелгән сугыш ветераны шикелле, ә эчтәлеге аның башка нәрсәләр турында. Тумышы белән Кайбыч районының Иске Корбаш авылыннан булган Александр Малов Бөек Ватан сугышы ветераны. Берлиннан алып Прагага кадәр барып җитә. Михаил Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университетын тәмамлап 1959 елдан журналистлар берлеге әгъзасы була. Күп еллар республика массакүләм мәгълүмат чараларында эшли, нефтьчеләр өчен фәнни белешмә кулланмалар, очерклар яза. Олы яшьтә булуына карамастан, әдәби эшчәнлек белән шөгыльләнә, китаплар чыгара. Ну, ул бүген язган китап түгел анда, барсы да, ну, әйтик, берничәсе, конечно, материаллары элегрәк язылган иде, калганнары менә соңгы елларда эшләнде. Мин күп ел эшләдем нефть районнарында, Сапкор Советский Татарии булып, шунлыктан нефтяниклар турында, во-первых, нефтяниклар турында язган нәрсәләр актуальный иде ул вакытта, бүген актуальный, и пока нефть бездә бар әле, и актуальный булачак и гомергә. Сүз дә юк. Ә Александр Малов турында әле киләчәк тапшыруларыбызда да сөйләрбез. Мин бит писатель түгел, мин журналист. А это уж китаплар побочной продукции журналистики дигәндә дә. Ну, шул 16-дан 5-се сугыш турында. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Ул Самар өлкәсенең Гали авылындагы ишле гаиләдә 5-нче төпчек бала булып дөньяга килә. Әтисе үлгәндә нибары 5 айлык булып калган малай кече яшьтән үк белемгә омтыла. Башта авыл хуҗалыгы техникумын, аннары Казан дәүләт университетын тәмамлый. Уфадагы Ризатдин Фәхретдин исемендәге мәдрәсәдә, соңрак Мөхәммәдия мәдрәсәсендә һәм Казан Ислам институтында, Болгар Ислам академиясендә белем ала, Төркиядә дә укып кайта. Сүз Самар өлкәсенең Сызран шәһәре Җәмигъ мәчете имамы Илгизәр хәзрәт Сәгъдиев турында бара. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин Сызранда булып, биредәге татар тормышы, мәхәллә эшчәнлеге һәм Илгизәр хәзрәтнең гаиләсе белән дә танышып кайтты. 55 ел гомер юлында 6 уку йортын тәмамлаган Илгизәр хәзрәтне туганнары, дуслары шаяртып, мәңгелек студент диләр. Әнисе Халиса апа 34 яшендә 5 бала белән тол калып, ничек кенә авыр булса да балаларына белем бирергә тырыша. Яхшы укыдылар барда. Мин 5 балам бар да высшее образование. Барысы да не дипломнар. Дини гаиләдә үскән Халиса апа сабый чактан ук үзе дә хаҗ кылырга хыялланып яши. Һәм Ходай аңа 2 тапкыр хаҗ кылырга насыйп итә. Бүген 89 яшьлек Халиса апа Гали авылында абыстай вазифаларын алып бара. Авылдашларына үгет нәсихәт биреп яши. Аларны яшәү, тәрбия серләренә төшендерә. Үзең дөрес булмасаң, бала дөрес була алмый. Балаларга һәр вакыт эшләтергә кирәк балаларны. Эшләп үстеләр. Бер үк балалар янында берегезгә берегез кычкырышмагыз. Бөтен хикмәт шунда. Менә шундый тәрбия алып үскән балалар да бүген барсы да дин юлында. Ә төпчек Илгизәрне баш мөфти Талгат Таҗетдин фәрманы белән 2000 елда Сызран шәһәренә мөхтәсиб баш имам итеп билгеләнә. Сер түгел, яшь кенә егеткә бөтенләй ят булган шәһәрдә эшне башлап җиңәрү ансат булмый. Халык мине читләмәде. Баштан теге нитебрәк кенә караучылар булды инде, әлбәттә. Тек кая килеп чыкты икән бу дип, кем дип, теге менә мин килеп төштем, сезне бер галим дингә өйрәтергә килдем дип теге килеп карай, карандым. Мондагы гадәтләрне карадым, җирле халыкның гадәте бар бит. Һәрбер җирле халыкның гадәте, шәригать бар, әле гадәт бар. Илгизә Сызранга килгәч беренче эш итеп яшьләр белән эшләүне үзенә беренче максат итеп куя. Иң беренче максат иде татар яшьләре берсе белән хатын иң әзендә танышсыннар. Иң беренче танышсыннар татарлык татар белән. Даим эшләде, бер 5-6 ел эшләде инде. Шул вакытта без активно катнаштык. Үзебез барып биедек тә. Гади, кеше белән тиз уртак тел табучы Илгизәрне халык та тиз арада үз итә. Халык өчен яши, халык аны хөрмәт итә, ә үзе дә ул халыкны хөрмәт итә. Шуңа күрә халык анарга бик бирелеп, аны тыңлыйлар. Ә хатыны белән икәү бергә мәчеттә бөтен бәйрәмнәрне үткәреп, мәчетне алып баралар. Тормыш юлында Илгизәр нәкъ үзе сыман күп балалы гаиләдә бик яшьли ятим калып үскән Данияне очрата. Дания Ульяновск өлкәсе Барыш районыннан. Ул 18 балалы гаиләдә үсә. Безнең икебезнең дә тормышыбыз ничектер бер төрлерәк булып чыкты. Менә безнең воспитание, мин сөйлим, как будто ул әтә минем историямне сөйлисен, әйе, Илгизәр хәзрәт. Илгизәр хәзрәт сөйләгәндә, как будто минем историямне. Әтә безнең расстояние 500 километр. Без анда хәтле бер-беребезне белмәдек. Безнең характерларыбыз килә бөтен нәрсәгә. Нәрсә сөйләргә тотынсак та, әйе диеп бер-беребезне поддерживать итеп, бүгенге көнгә Аллага шөкер. Халыкта ир белән хатынның буйлары түгел, ә уйлары бер булырга тиеш дигән әйтем бар. Ул Сәгъдиевларга да туры килә. Без бер юлдан бардык. Дини укышына керсәк, бергә кердек. Мөхәммәдия мәдрәсәсенә мин кердем дә, артыннан хәзрәт Исламский университетка ул керде, артыннан мине икләп алып китте. Без бергә булганга авырлыгын бер дә тоймадым. Аллага шөкер, балаларны да диндә ниткәнгә, үстергәнгә күрә мин ничек әйтәсем килә, диндәге кешедә хатын, ул бик бәхетле хатын. Сәгъдиевлар нәселендә инде менә 4нче буын ислам дине нигезендә яши. Балалар да шулай тәрбияләнә. Иң әүвәл үзең шәхси үрнәк булырга кирәк. Менә балаларга шәхси үрнәк. Балаларга ниндидер тыйгылар, мин аларны ниндидер бер киртәләр куеп, алай өйрәтмәдем. Аларга үзләренә бер ихтияр биреп, алар үзләрендә вөҗдан тәрбияләргә, үз акыллары белән аңласыннар өчен үрнәк. Менә безне үзебез дә әнием шулай өйрәтте. Вөҗдан белән безнең әниебез шулай үз үрнәге белән без әтисез үстек. Шуңа күрә безгә әниебез шулай өйрәтте. Кешеләр белән нинди булырга, нинди тәрбия булырга. Безгә әниебезнең бер кашан да кулы тимәде. Әниебезнең безгә әз генә ачуланып карашы итәр иде, безнең зур җаза иде ул. Дания Илгизәр гаиләсендә ике егет үсә. Кечесе Сәлимҗан 10нчы сыйныфта укый, ә олысы Мөхәммәд Казан федераль университеты студенты. Казанны мин бик тә яратам бу шәһәрне, чөнки бу шәһәргә мин еще с детства вот постоянно анда в год раза два-три бара идек. Бүген Илгизәр хәзрәт иске мәчет янәшәсендә генә яңа мәчет төзү эшләре белән йөри. Ниятләре моннан 10 ел элек башланган эшне быел тәмамларга. Халык ярдәм итә, әлхәмдүлилләһ. Әмма ләкин безнең менә бик төп иганәче дип әйтеп була. Безнең ачык җәмгыять бар, Тяжмаш дип атала. Аның шул генеральный директоры, Дәүләт Думасының депутаты Андрей Федор улы Трифонов ярдәм итә инде. Ну, менә шушы су вакытында бераз бер ел, ел ярым ярдәмнәр тукталып торды. Ну, иншалла, менә кичә генә сөйләштек хуҗалар белән. Быел тәмамларга ярдәм итегез инде дидем. Мечеть это главное его цель в жизни. Мәчет төзеп чыгу әтиебезнең тормыш максаты. Аны тиз арада төзеп керергә насыйп булсын иде. Илгизәр хәзрәт яңа мәчетне файдалануга тапшыру ул тарихи бер вакыйга белән бергә безнең намус эше дә ди. Самара өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безнең чыгарылышта. Гомерен татар милли мәдәниятен саклауга багышлаган Кадрия Исхакова. Алда мероприятие булса инде берәр мәдәни чара. Мин аны башымнан әллә ничә тапкыр үткәреп чыгам. Йоклап китеп булмый, уйлыйсың. Аннары концерт шул мәдәни чара үткәч, ничек үтте икән дип уйлыйсың инде, кайда минем ялгыш булды икән, ничек икән дип инде. Свердловский шәһәрендә татар ашлары көне. Минем теләк бөтен Урал кешеләргә, кая сез тормасагыз да, безнең халык ашларны онытмагыз, тәнне иттереп пешерегез и ашагыз. Җитәкче вазифасында булсынмы, яисә җәмәгать эшләрен башкарамы, хатын-кызга эшкә намуслы караш, җаваплылык хисе хас. Һәм теләсә кайсы өлкәдә дә җитди уңышларга ирешәләр. Ә инде милләтебезне, мәдәниятебезне һәм гореф-гадәтләребезне саклаудагы хатын-кызларның роле бәяләп бетергесез. Үзенең 60 еллык гомеренең яртысын Кадрия Исхакова Металлурглар шәһәрендә татар милли мәдәниятен саклауга багышлый. Чирек гасырдан артык Магнитогорский халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияте бүлеген җитәкли. Тулырак хәбәрчебез Гөлдар Хафизова әзерләгән сюжетта. Халыклар дуслыгы йортында без ярты гомеребезне монда үткәрәбез бит инде. Мин үземнең эшемне бик яратам, ашкынып киләм. Кадрия Исхакова бирегә 1997 елда эшкә килә. 90 еллар уртасында шәһәрнең төрле милләт лидерлары тарафыннан милли мәдәниятләр үзәге буларак төзелгән оешма бүген Халыклар дуслыгы йорты дип аталган муниципаль учреждение булып тора. 97 елдан менә Халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияте бүлеген җитәклим. Татар мәдәнияте бүлегендә барлыгы 8 үзешчән сәнгать коллективы эшли. Аларның һәрберсендә 10га якын кеше шөгыльләнә. Һәркемгә, кешесенә дә, олысына да Кадрия ханым хөрмәт белән карый. Бит әйбәт ул Кадрия безнең, ипле ул, әйбәтле ул. Без аңа ак бәхетләр телибез. Кадрия Исхакованың Магнитогорскта актив рәвештә мәдәни эшчәнлеген башлаганына инде 30 ел. Шул кадәр еллар ул ватандашлары өчен төрле ял кичәләре, бәйрәмнәр оештыра. Бөтен шундый мәдәни чаралар, концертлар шушы зур матур залда үтә инде безнең. Без бу залны бик яратабыз һәм монда инде безнең бер көндәге ниндидер мәдәни чара үтми калганы юк. Бу минем өчен күңелемә бик якын зал. Халыклар дуслыгы йортының Кадрия ханым җитәкчелегендәге татар мәдәнияте бүлеге коллективлары еш кына бу залдан читтә дә чыгыш ясый. Гомум шәһәр бәйрәмнәрендә, өлкә, төбәк-ара фестивальләрдә актив катнашалар. Хәтта социаль үзәкләрдә дәваланучы һәм ял итүче өлкән яшьтәге кешеләр дә аларның игътибарыннан читтә калмый. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня приглашаем вас вспомнить старину заветную. Мин аны 25 ел беләм. И менә хәзер 15 ел аның коллективы Сөембикәгә солистка булып йөрим. Ул безнең Кадрия шундый акыллы, шундый сөйкемле, шундый тыныч. Аның белән эшләве дә, җырлавы да бик яхшы, җиңел. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин атлы хискә исердем. Уйладым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Мәктәптә укыганда мин гел теге актив булдым инде. Кадрия ханым Татарстанның Балтач районы Иске Салавыч авылында туып үскән. Сәхнәдә чыгыш ясау турында уйлап та караганым булмады, ди ул. Мин бит инде бухгалтер, авыл хуҗалыгы институтын бетердем, 3 ел бухгалтер булып эшләдем авылда. Бер дә уйламаганым шул теге сәнгать юлына кереп китермен дип име. Авылда рәхмәтле минем Җәмилә апа Сибгатуллинага, хәзер аңа 75 яшь. Ул пионер вожатый иде, менә шул мине шул сәнгать юлына алып кереп китте инде радиодан сөйләргә. Магнитогорскка килеп, татар җәмәгатьчелеге эшенә кушылган Кадрия Исхаковадан милләттәшләре 10 минутлык Ватан радио тапшыруын алу баруын сорыйлар. Менә шул радиодан сөйләгән вакытта безнең шәһәрнең әбиләре, хатын-кызлары берсе дә чыкмыйлар урамга. Кадриянең программасын тыңламыйча магазиннарга чыкмыйбыз диләр. Татар мәдәни үзәгенә килгәндә миңа 30 яшь булган. Шуңа менә хәзер 30 яшь булган, хәзер менә 30 ел сизелми дә үтеп китте. Мин аптырыйм, мин үземә 60 яшь дип уйламыйм да. Я ее знаю с 14 лет. Когда Мин аны 14 яшемнән бирле беләм. Аны беренче тапкыр күргәч тә мин аңардан яхшы энергия алдым. Ул мине кабул итте. Шуннан бирле без аралашабыз һәм бергә эшлибез. Үзенең көчле милли рухлы булуы белән шәһәр татарларына яңа казанышларга омтылыш бирә, ди хезмәттәшләре Кадрия Исхакова турында. Яраткан эш булгач, яратып киләсең, ниндидер яңалыклар үзеңә аласың. Безгә килгән кеше берсе дә китми кире. Яңадан үзләренең дусларын алып киләләр, туганнарын алып киләләр. Тазалык булса әле эшләргә, башта уйлар күп инде ул име. Барысын да тормышка ашырасы килә. Дуслык йортының төп сәхнәсендә репетиция бара. Коллектив чираттагы чарага әзерләнә. Сөмбелә хатын-кызлар вокаль ансамбле анда яңа җыр белән чыгыш ясаячак. Бу җырны без Кадриягә багышлыйбыз. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Магнитогорсктан Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Татарлар. Свердловск өлкәсендә 12-нче тапкыр татар ашлары көне узды. Ул атаклы аш-су остасы Юныс Әхмәтҗанов истәлегенә багышланды. Анда өлкәнең 6 уку йортыннан командалар катнашты. Казанның кече бизнес һәм эшмәкәрлек көллияте укытучылары осталык дәресләре бирде. Алар бәйрәм табынына куела торган кортлы катлама дигән ризык пешерергә өйрәттеләр. Тулырак алдагы сюжетта. Быел Екатеринбургта үткәрелгән татар ашлары көннәрендә көндәшлек рухы кызганнан кыза барды. Бәйгедә катнашучы төркемнәр өчпочмак пешерүдә көч сынашты. Биредә ясау тизлеге генә түгел, ә матур бизәлеш тә мөһим. Кызларның әзерләнүләрен җан атучылар, көндәшләр һәм жюри Свердловский өлкәсе кулинарлар ассоциациясе президенты Любовь Путяшева белән Екатеринбург рестораннары шеф-поварлары да күзәтте. Можете подойти к своей команде, обнять их. Своими... Катнашучыларны кочаклап котлый аласыз. Шушы 10 минутта алар бар көчен биреп сынашты. 10 минут. Эчлеге туралган ит, суган һәм бәрәңгедән торган өчпочмаклар инде күп еллар дәвамында Свердловский икмәк пешерү йортларында һәм кулинарияләрдә татар ашлары арасында иң еш сатып алына торган ризык. Әлбәттә, екатеринбурглылар чәкчәк, кыстыбый, вак бәлеш кебек камыр ризыкларын да белә. Бу Урал башкаласында 12нче тапкыр үткәрелгән татар ашлары фестивальләре нәтиҗәсе. Менә бу очрашу, аларның бер мәйданчыкта эшләүләре, ул ничектер безне берләштерә тагын бер тапкыр һәм аларның татар халкына булган ниндидер хөрмәтен уята диясе килә минем, популярлаштыра, татар рухы хөкем сөрә, чит төбәктә яшәүче татарларның дәрәҗәсен күтәрә торган бер әйбер инде. Казан шәһәренең кече бизнес һәм эшмәкәрлек көллияте укытучылары татлы бәйрәм ризыгы, кортлы катлама әзерләү буенча осталык дәресен үткәрде. Юныс Әхмәтҗановның классик рецептында ул йомырка һәм сөткә басылган татлы майлы камырдан һәм корт, сөт, шикәр кушылган эчлектән тора. Без яңа продукт керттек, алма. Шуның өчен бу катлама бик тәмле булып чыга. Әзрәк кислинкасы бар. Минем теләк бөтен Урал кешеләргә, кая сез тормасагыз да, безнең халык ашларны онытмагыз, тәмле иттереп пешерегез и ашагыз. 2024 елгы Екатеринбург татар ашлары көннәре темасы итеп гаилә гореф-гадәтләре сайланды. Шундыйларның иң киң таралганы чәй эчү традициясе. Татар чәенең аермалы ягы үлән, сөт, җиләк-җимеш өстәү һәм янына әлбәттә камыр ашы. Чәй табыны янында гаилә һәм дуслар җыела, җылы аралашу бара. К сожалению, я немного знаю по-татарски, но знаю, как поздороваться со старшим. Кызганыч, татар телендә бик аз аралашам. Берничә сүз генә беләм, мәсәлән, исәнләшә һәм хушлаша алам. Ләкин гаиләбездә кунакларны чын татарча кабул итәбез. Татар ризыкларын әзерлибез, бәйрәмнәребез чәкчәк, гөбәдия, татлыдан башка узмый. Өчпочмакны иң тәмле әзерләүче номинациясендә Екатеринбург стиль идарә итү һәм сервис көллияте студентларына диплом тапшырылды. Ә беренче урынга Свердловский өлкәсе Артемовский шәһәр бүлгесенең Буланаш авылыннан килгән төркем лаек булды. Алар Казанга сәяхәт белән бүләкләнде. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург. Без мөбарәк Рамазан аена кердек, хөрмәтле милләттәшләребез. Мөселман дөньясы ураза тота. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын, Ходай Тәгалә сезгә җиңеллек бирсен. Сау булыгыз.